Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Экраннар алдына зур чиркли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Гөлия Вилдан кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Айсә, Арслан, Дания, Рамил, Галия, Рафаэль, Расим, Айнур һәм Ләйсән кода-кодагыйлары да үз гаиләләре белән котлыйлар. Безнең кадерле кешебез 1957 елның 9 октябрендә күп балалы гаиләдә дөньяга килә. 1976 елны кадерле әткәебез сөекле тормыш иптәше Айсә Якубова белән алар гаилә коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике балалары безне, уллары Арслан белән кызлары Галияне үстерәләр. Бүгенге көндә 4 сеңел алар белән бик тату яшиләр. Әниебез гомере буе бик тырыш иде. Ул бер эштән дә курыкмый яшәде дияргә кирәк. Колхозда да, мәктәп ашханәсендә дә хезмәт итте. Бүгенге көндә инде ул өйдә аныкларын үстерешергә ярдәм итә. Килене эшкә чыгып киткәч, ул алар өчен әни сыман бик кадерле булып өйдә кала. Улы ерак юлларга йөк ташый. Өйгә эштән соң кайтып кергәч, күңелгә рәхәт. Балалар караган, өйдә пөхтәлек, табын тулы аш-сый гел тора. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың, ни кадәр без бәхетле икәнне. Син янәшәбездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Кадерлебез, бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп озын-озак яшә. Аныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авыздан өзелми яшиләр. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше, без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаманда сабый бала гына, бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең, бәхетләрнең телибез тулысын, шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Гөлия Вилдановна, без бу җылы котлауларга шулай ук кушылабыз һәм дөньяның бар изгелекләрен теләп, якыннарыгызның музыкаль бүләгендә сезгә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Ләкин кәефләреңне төшермә, сагышланма туган көнеңдә, сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Бу дөньяның матурлыгын күрсен, яшәү бирелә бит бергә.
яшә